Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Мөхтәрәм җәмәгать, сезне Фарук подкастының чираттагы чыгарылышта сәламләргә бик шатбыз. Һәм инде үзегез күрәсез, бүген безнең яңа кунаклар, яңа тема. Һәм инде беренче әлбәттә кунаклар белән танышуга күшик. Уң ягымда Рамил Шәрәфиев, шаяк минемчә барыгыз танылган, алып баручы. Һәм инде хәзер мәдрәсә шәкерте дип әйтергә була. Бу яктан инде менә Султан Хәзрәт Мурадимов, Рамазан мәчетенең имам хатибы, һәм Марсель Әхмәдуллин, шаяк танылган алып баручы. Һәм инде менә Рамилне дә, Марсельне дә, Султан Хәзрәтне дә әлбәттә, бөтенесен дә блогерлар дип атарга була. Һәрбер кеше инде үз социаль челтәрләрдә үз сәхифәләрен алып бара. Һәм безнең темада бүгенге сөйләшү темабызда шундый юнәлештә китәчәк, ул безнең социаль челтәрләр. Сүз дә юк, бу мәсьәләдә безнең төрле фикерләр бар. Социаль челтәрләр кирәкме, юкмы? Ул сүз дә юк, ул һәрбер безнең тормышының бик тирән инде киреп китте. Кайбер кешеләр ул кызганычка каршыдыр, социаль челтәрләрсез тормышында кадәр күзә ала алмый. Әмма монда минемчә шуннан башларга кирәк, социаль челтәрләрне бик яхшы һәм файдалы инструментта күреп белергә кирәк. Ул ничек теге ике яклы мәсьәлә, һәм монда безгә нәрсәгә иң беренче игътибар итәргә кирәк, ничек икәнен аны кулланырга һәм әгәр дә сакланырга дисәк, кайсы өлешләрдән сакланырга. Һәм гомумән менә шул социаль челтәрләр белән без нинди араны сакларга тиешбез. Гомумән без шул мәсьәләләрне бүген без кайгыртырбыз иншалла. Безнең кунакларыбыз белән, чөнки үзләренең дә инде социаль челтәрләрне куллану, анда ниндидер контент чыгару, үзләренең язылучылар белән аралашу тәҗрибәсе бар. Һәм минемчә монда инде безнең караучы дин кардәшләребезгә дә бу мәсьәлә бик мөһим дип күренәчәк, чөнки бик кискен фикерле кешеләр дә бар. Гомумән, менә кисәбез, бер нәрсә кирәкми, бөтен социаль челтәрләрдән ваз кичәбез, бер ничек тә кулланмыйбыз. Бәлки аларын да ничектер аңларга була. Әмма менә шундый русча әйтмешле две крайности, бер крайностьта бер чиктән икенче чиккә гына бирелү түгел, ә барыбер без алтын уртаны сакларга кирәк. Монда нинди фикерләрегез була? Бизгә төште, сез бер шулай дигәч кирәкме, юкмы дигәндә, газификация чоры башлангач, безнең авылларда газ плитәләрен урамнарга чыгарып куйганнар ди, әбиләр түгел инде, авыл халкы, бу безгә кирәкми, без куркабыз моннан дип урамга чыгарып, өйгә алып кереп куйган шайтан машинасы кебек Арабстанда үз вакытында телевидение безгә кирәкми, ул яманлык дигән шикелле, монда да газ плитәләрен урамга чыгарып куйган шикелле. Әлбәттә, монда бит инде һаман да шул пычак мәсьәләсе, хирург аны кеше тормышын коткарып калу өчен файдаланса, начар ниятли кеше үтерү өчен файдалана. Әлбәттә, кем ничек карый? Явызлык отрядында эшләүчеләр дип әйтик инде аны. Явызлык өчен кулланалар, үз мәнфәгатендә яхшылык өчен көрәшүчеләр кулланабыз, аны Алла берсә без дә шу төркемгә керәбез дип саныйбыз инде. Яхшылык ниятеннән, изге гамәл ниятеннән. Шуңа күрә ничек файдалы ике яклы сез дөрес әйттегез. Без инде менә бүген сөйләшәбез дип уйлыйм, менә аны яхшылык ниятеннән үзебезгә ахиреткә багаж ниятеннән ничек итеп матур итеп дөрес итеп файдаланырга, теге якка кирип китмәс өчен. Бирүчеләр турында әйтәсең, мәсәлән, без контент бирүчеләр аны шулай ук ахирет өчен әйтмешли бирәбез. Алучылар да бар бит әле, син әйтмешли, ният белән карыйсың интернетне. Монда бит башка мәсьәлә бар бит әле. Кеше шулай яратылган, һәрбер яңа әйберне ул ничектер теге кырыйдан карап җири кызык анарга. Мәсәлән, беренче поезд чыкканда, анда иң кыска, иң арзан бәядән хәзер хәтерләмим кайсы шәһәрдән кайсы шәһәргә хәтле. Бөтен халык, шәһәрнең халыгы җыелган, поездга бушлай Иш кеше генә утырган. Аларын да теге монда без теге сез кеше түгел, сез теге шайтан артыннан иярдегез дип инде аларга хәтта ләгънәт кылучылар да булды, кызганычка ки. Монда да инде безнең халык социаль челтәр беренче вакытта менә хәзрәт блогер дигәч теге моны теге шакшы хәзрәт дип әйткән кебек яки начар кеше дип әйтик, теге кешенең әбиләрен, бабайларын һаман да шундыйрак бер фикер бар. Әмма дә ләкин
өзім теге қырдан гына қарап жүргенде рухи ұстазым келді да айтты, сен нәрсе эшлейсің? Менә шу эшләрне, нишләп аларны күрсәтмисең? Күрсәтергә тиешсең кешеләргә, яшьләргә. Без бит яшьләрне хәзер югалтабыз алайса. Алар барбыр социаль челтәрләрдә утыралар. Кирәкме, юкмы? Хәзер инде яшьләр генә түгел, олылар да, әбиләр дә, шул ук WhatsApp һәм башка мессенджерлар. Алар шунда карап, я вәгазьләнә кеше файдалы мәгълүмат үзенә ала, я инде киресенчә үзенә зыянлы берәр мәгълүмат, берәр фикер алып, иң соңында туры юлдан тайпылырга мөмкин. Миңа калса хәзерге вакытта көрәш бара, кешенең игътибары өчен көрәш. Информацион сугыш дип әйтәләр, шушы көрәштә ислам блогерлар, хикмәтле дөрес сүз сөйләүче кешеләр, алар бик җиңелә. Чөнки безгә барыбер нәрсә дисәң дә социаль челтәрләрне күңел ачарасы итеп кулланалар күбрәк әйме. Бәлки аның иң барлык өчен аларны барлыкка китергәндә дә кешеләр инде бәлки шун ниятләре булган. Бер шун бар бизнес кебек. Ләкин без җиңеләбез кешенең игътибарын ул менә аша инде социаль челтәрен. Хикмәтле сүз ишетүгә караганда ул инде шуп-шар белән башын тутыра да, без үзебезнең контентны кызыклы формага салып җиткерүчеләр миңа калса әлегә бераз гына бу көрәштә без бик җиңеләбез һәм кешенең игътибарын яулап алуда баш миедә шуңа кырылган бит инде без җиңел абсурд әйберне тизрәк кабул итә баш мие уйланырга мәҗбүр итә торган әйберне без инде дофамин кеше анда дофамин алырга дип керә әйме. Ләкин без аны утыртырга тиеш, шул тамашачыны утыртырга тиеш, хикмәтле сүз алыр өчен дофаминга утыртсак без аны әйме. Чөнки исламда шуның хәтле матур әйберләр бар әйме. Хикмәтле сүз сөйләп, барыбер да кеше үз башында башта ачыкларга тиеш. Кайда монда хак, кайда батыл дигән әйбергә үзе, чөнки шул социаль челтәрләр нәрсәне күбрәк карыйсың, ул сиңа шушыны күбрәк бирә, әйме. Менә кешенең хәтта аккаунтыннан, телефоннан кирип, аңа нинди видеолар бирә, аның җиһазы, әйме, кешенең дөньяга карашын һәм нинди икәнен әйтергә була. Аның социаль челтәре, аның телефоны аны яхшырак та белә. Аны нинди видеолар кертергә икән. Бәлки, менә кыямәт көне җиткәч бездә хисап алганда, әйме, әллә нинди башка төрле технологиялар түгел, шул ук безнең банк счетларын алырлар да карарлар, шул ук безнең җиһазларны алырлар да, анда бөтенесе шунда нәрсә әйткән, нәрсә язылган. Һәрбер видеоны караган өчен бит инде җавап тотасыз. Һәрбер сүз өчен син өчен шулай дип әйттең, син бит белдең, син анда 10 мең кеше язучыларың бар, алар бит сине ишеттеләр, син бу сүзең өчен җаваплылыкны алырга әзерме дигән фикерне безнең барыбызның да сүз сөйләгәнче, миңа калса башыбыздан кичерергә кирәктер. Чөнки исламда да, ислам этикасы буенча да бит сүзне өч төрле очракта сөйләү кирәк. Башта уйлыйсың, кемгә сөйлисең, кайчан сөйлисең, кемгә, кайчан һәм урыным, әйме, кайда сөйлисең. Менә булар бөтенесе дә туры килгән очракта, гомумән аның бит әле сүзе бар, дәшкәнче уйлалы, бу сүзнең файдасы бармы? Ягъни файдасы булмаса, бу сөйләүнең кирәге булмас, булмау кирәкмәве, сөйләмәү хәерлерәк дигән. Шуңа күрә ләкин син блогер булгач барыбер контент тоту дигән әйбер бар бит әле монда. Ул җаваплылык бит инде. Менә сине карап баручы анда алдын азмы күпме барыбер су дип әйтергә ярамый инде аны. Буш сүз дип әйтергә ярамый. Кешегә кызык булырлык кебегме? Юк, ул мәсәлән бурыч әйтмешли на плаву торыр өчен синең контент булмаса да, син барыбер теге төшүп китмәс өчен шушы контент арасында ялгангыч җиңелчә әйберләр биреп барырга тиеш. Дөньяви мәсьәләләрендә нинди булса, уен көлкене дә куеп алырга тиешсеңдер дип уйлыйм. Мәсәлән, мин шулай эшлим. Әйтик, мәсәлән, контент барды да синең әзрәк кенә пауза булуын сизеп аласың да, һәм шушы араны син тутырасың. Юк бар белән түгел, уен көлке нинди дә булса, юмор белән шунда кертеп калдырырга кирәк дип уйлыйм мин. Шул вакытта, чөнки гел менә яшьләрдән мин үзем шушы яшьләр арасыннан килеп кергән кеше исламга, шулай бит. Гел исламына бирә башласаң, кешене ул ләкин юморның төрлесе була. Аны чүп китә торган җире була. Пәйгамбәребез дә юморны кулланган. Билдән турында сүз булмый бармый монда. Кешегә кызык. Кайчакта аның без кайчакта чигү теләйме теге бар бит сүзе. Мин җүләр түгел, мин блогер дигән. Менә бу җүләрлек чиген без кайракта әллә үтәбез, әллә юк. Ләкин шаярының да күңелесе була. Пәйгамбәребез берсендә кергәндә, апалар җыелып утырган урынга инде алейһиссалам. Апалар, әбиләр дип әйтә, сез беләсезме соң, сез бит җәннәткә кирмәячәксез ди. Тегеләр ах-вах килгән инде. Ничек алай, тегеләй инде пәйгамбәребезгә теге сораулар яудыра башлагач кына инде ул әйткән, аны беләсез бит инде. Чөнки сез җәннәттә бөтенегез дә яшь булачаксыз дип, менә шушындый матур, дөрес юмор куллану бездә әлегә җитми. Нәрсә дисәң дә, без барыбер хәтта мөселман блогерларда бераз гына үрнәк алабыз. Дөньяви блогерлардан дип әйтикме инде, теге бармак күрсәтеп тә көлдерә торган кешеләрдән. Шуңа күрә безгә үзебезнең чын, дөрес, матур
бер юморны булдырасы килә. Монда кешедән дә күп нәрсә тора. Без теге күбрәк, мәсәлән, әгәр дә кеше үзенә максат буларак күбрәк анда фолловер дип аталамы, ничек теге язылучыларны, шушы кешеләрне күбрәк тупларга дип уйласа, ул вакытта менә дини хикмәтле контент ул гадәти тормышта теге 100% популяр була алмаган. Мәсәлән, 60-70, хәтта 80% кеше гомумән бәлки ул айрым бер дәрәҗәгә, хикмәт дәрәҗәсенә җитмәсә, анарга кызык түгел. Мәсәлән, балалар да, аларга ничек теге, менә балалар, минем балалар, мәсәлән, алар конфет яраталар. Әмма дә ләкин бер заман карыйм, конфет югалмый башлады, стелдән тора. Һәрберсеннән сорыйм, нишләп ашамыйсың, бар бит? Әйди, ашыйсы килмәй, тойдым инде. Бер файдалы итле әйбер ди, ашыйсы килә бит дип теге. Ул хатын как раз ял итәргә китеп барган вакыты бар. Пешерергә вакыты юк. Пироглар, конфетлар стелдә бар. Аш биткә диде. Шунда аңладым, әйе, кешегә нинди генә тәмле, татлы, бизәкле мәгълүмат яки берәр әйбер булса, әмма дә ләкин зыянлы булса, акыл булса, күңелендә бераз булса да фитри иманның нуры, яктылыгы булса, кеше ул кызык-мызыкларга карап ала, әмма дә ләкин бер үзенең игътибарын шушы файдалы мәгълүматларга күбрәк бирә. Хәтта пәйгамбәрбез әйтә: "Аль-хикмату даллатул муслим ан ваҗадаха ва фахуа хаккун насибиха." Ау кама кала. Пәйгамбәрбез әйтә: "Хикмәтне кая гына тапсагыз да, сез ди ул хикмәткә омтылыгыз, алыгыз. Каян гына алсагыз, анда социаль челтәреннәнме, китаптанмы, берәр YouTube каналыннанмы, яки башка анда теге мессенджерданмы. Әмма дә ләкин икенче мәсьәлә, без ул мәгълүматны бирәбез икән, теге кай вакыт контент артыннан чаба-чаба, без тикшермибез. Дөресме, юкмы ул, ялганмы, юкмы? Пәйгамбәребезнең икенче бер сүзе бар. Әгәр дә кеше һәрбер ишеткән әйберне шул ук вакытта сөйләп башкаларга таратса, ул 99% ялганга булырга мөмкин. Менә син аны тикшергә тиешсең, син уйларга тиешсең, тукта әле файдалымы, юкмы? Менә сез дөрес әйттегез, пәйгамбәребез бит инде әйтә, ул кешеләргә файдалымы, юкмы мәгълүмат дип дигән иләктән уздырсак, аннарысын аны белмәсә яки белсә, аның теге үзгәреше буламы, тормышы яхшы якка үзгәрәме, юкмы, Аллаһ Тәгаләгә якынайтамы, юкмы, шушы иләкләрдән уздырсак, аннарысын әйе дигән җавап ишетсәк, Аллаһка шөкер, ул мәгълүматны биреп, без әле теге подписчиклар да, акыллы подписчиклар ала белсә инде, иманлы бәндәләр безнең артыбыздан карап, мәсәлән, үзләренә берәр мәгълүмат алалар, шушы гамәлне үзләре кабатлый башлый һәм безгә дә савабы языла иншалла. Менә бу әйберләр журналистикада да ул бар, әйме. Мин башта журналистикада эшләгәндә, пәйгамбәребезнең хадисен әле белмидем, ләкин журналистикада шундый бер канун бар. Син хәбәрне аласың икән, аны кимендә 2 чыганактан тикшергә тиешсең. Бер чыганактан гына кабул итеп, аны эфирга биреп булмый. Кимендә 2, яхшы чиракта 3 чыганактан кабул итеп, раслатып дип әйтегенде шундый. Жанр телеканалның абруе төшә башлый, әйме? Ул бит инде журналистиклык этикасы дип атала инде. Әйме, син бер генә мәгълүмат ишетәсең дә, менә шуннан да ул, аннан соң пәйгамбәребезнең бу хадисен ишеткәч, мин бик гаҗәпләндем, әйтәм, шуннан да пәйгамбәребезнең күпме сүзләрендә, хадисләрендә күпме хаклык бар, һәм шушы әйберне без хәзер журналистикада күрәбез. Шуңа шуннан да менә һәрбер ишеткән әйберне яңгырат түгел, аны әле дөресме юкмы икән, чөнки хәзер фейклар заманасы, әйме. Туталарда берәр төрле видео өстенә тузга язмаган әйбер куялар, әйме. Шуңа күрә монда инде без блогерлар буларак, теге аны инде хәзер блогер гына түгел, иҗтимагый фикер лидерлары дип әйтәләр бит инде, кешене юнәлтергә тиеш, азмы күпме аңа юнәлеш биреп торучы кешеләр. Һәм миңа калса ул шул хәтле әйбәт мөмкинлеге, әйме, менә бу социаль челтәрләр, ягъни бит әле безнең диндә бар, син ул гамәлне эшләмәсәң дә, шушы гамәлне эшләүгә юнәлеш биргән өчен дә теге кеше ул гамәлне эшләп, син аның савабын үзеңә аласың. Шуңа күрә бу гаҗәп курал, ул коралны файдаланырга һәм 100%-ка файдаланырга кирәк дип саныйм мин. Әлегә менә шушы контент мәсьәләсе генә безнең өчен авырлык тудыра. Чөнки бар мәсьәлә әлбәттә инде үсер түгел, инде бездә дә бардыр инде ул гаеп, хатын-кыз блогерларда да бардыр, ниндер шикләрне үтеп җибәрәбез инде, әйме? Шикләрне үтеп, ярамаган, исә бик матур булмаган чаралар белән дә тамашачыны җәлеп итү өстендә эшли башлыйбыз. Тамашачыны җәлеп итү күңелле әйбер инде, әйме, подписчиклар санын күрү бик күңелле. Ләкин нинди чаралар белән аны җәлеп итәсең? Хайплар тудырып, менә шундый ялган мәгълүмат яисә тикшермәгән мәгълүматны күпертеп, тагын да шәйнәп, менә шулай итеп. Шуңа әйтәгез, миңа калса менә шулай бер турында да сөйләшергә әле. Кайда соң моның шиге? Ничек соң шушы шиктән үтмәскә безгә?
менә шариғат кануннары безнең өчен төп үлге булып тора бит инде. Андый вакытта безнең менә бит блогер утыра нәкъ шушы мәсьәлә буенча. Без ярар инде без Яшерин Батырын түгел, без блогер эстрада белән, мәсәлән, минем шәхсән эстрада белән дә бәйле шул вакытта менә син әйткән теге алтын урталыкны тотырга тырышабыз инде без. Башка блогерлардан аласың аның алымнарын, алар ничек кешеләр стильләрен, бу инде теге дөньяви мәсьәләләрне күрсәткән блогерларның турында әйтегез, шул ук юмористлар һәм башкалар. Яшерин Батырын түгел, аларны да карыйбыз һәм аларның нидә булса алымнарын кулланасын. Каядыр алар җиңел бирәләр, каядыр алар вакытларын куллана беләләр. Мәсәлән, шул вакытта безнең социаль челтәрләрдә без әйткән социаль челтәр менә шулай бит. Менә монда утыручы, монда караучы кешеләрнең минемчә бер 80% иртүк уянгач бер кирип чыгасыздыр инде. Ритуал. Шуңа күрә, димәк, шуннан чыгып әйтеп була, кеше иртә белән карый сине. Димәк, синең баш эшләсә, син иртә белән бер мәгълүмат биреп куйсаң, димәк, аны күп кеше карыячак. Менә аның бер алымы. Һәм әгәр дә без бит инде баш шулай каралган, баш мие иртә белән алган мәгълүматны барыбер без көне буе ничек тә булса кайната беләбез. Иртә һәм кич дип аңлатылган инде. Блогерларда бар шундый бер статистика. Мәсәлән, без файдалы, син әйтмешли, шушы чиктән яраграк булган мәгълүматны иртәрәк биреп куйсак, минемчә, монда вакытка да карыйдыр бит әле. Вакыттан тора дип әйтәсем килә. Кайсы вакытта бирергә инде барыбер. Бәрәбер вакыттан да тора. Иң мөһиме бирергә. Шуңарга вакытында. Төшке аш вакыты дип әйтәләр, мәсәлән, чөнки кеше Төшке аш вакыты ашаганда гел аның телефон кулында. Син хәзер теге алымнар турында сөйлисең инде. Шул алымнарны бит син әйтмешли шушы чикләргә дә катыштырып була, мәсәлән. Әгәр дә без дөрес мәгълүматны, тикшерелгән мәгълүматны теге ялган булмаган әйберне шул вакытта кертә башласак, кеше ияләнеп китергә мөмкин аңа. Монда бит әле шундый мәсьәлә бар, гафу итегез белдерәм. Нияттән бик күп нәрсә тора. Ният ул безнең күңелебезгә, иманыбызга бер әмер дип әйтик, бер өндәү, бер юл, сукмак. Без алдан ук үзебезгә нинди ният куйдык. Мәсәлән, шушы социаль челтәрендә мин күбрәк язылушы кешеләрне генә теге күбәюен телимме, яки Аллаһ ризалыгын да телимме. Бәлки Аллаһ Тәгалә ризалыгын менә дип сайласак, Алла белсә, иншалла, без аңларга тиешбез. Теге анда миллионлаган подписчик булмаячак син. Әмма дә ләкин син монда да әле теге Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән синең подписчиклар адекват, синең теге акыллы, хикмәтле кешеләр була. Һәм инде әле Аллаһ Тәгаләдән дә иншалла савап булачак. Менә ниятеннән тора. Менә минем бер укытучым, остазым дип әйтик, ул һәрбер фотога төшер алдыннан, һәрбер видеога төшер алдыннан ул менә намаз алдыннан без илаһи ният кылдым. Мәсәлән, иртәнге намазны укымакка үзебезгә искә алабыз, искә төшерәбез. Туктале, ни өчен мин шуны эшлим? Нинди намазны укыйм? Менә шушы видеога ни өчен мин чыгам, төшерәм? Ялгышкан булсам төзәтергә бит. Һәм син үзеңә үзен насихат кыласың. Кеше бит инде инсан, ул оныта бөтен нәрсәне. Онытыла. Кич белән ашаган ризыкны оныттык инде. Ашады, кичә булды ул инде. Әмма дә ләкин менә үзебезгә һәр даим Аллаһ Тәгалә каршына барабыз, барачакбыз. Кемнең кайчан китәчәк икәнен белебез дә белми. Менә шушы мәгълүматларны үзебезгә иң беренче вагаз, насихат биреп, аннарысын шушы ниятебезне саклап калсан, ул вакытта менә шушы мотор студиябызда гел кебек, мәсәлән, утыртын да бетте китте, аннарысын онытыла, су сипмәсән, удобрение салмасан, шунда кибә дә, шеңә дә, кырый да, юкка чыгачак. Менә һәр вакыт, һәр бер видео төшер алдыннан, һәр бер пост чыгарыр алдыннан шушы иләк аша уздырсак, Аллаһ ризалыгы булыр микән? Мин аны ни өчен эшлим дип үзеңнең күңелеңә, калбыңа карасан, иншалла, Алла берсә, Аллаһ ризалыгы өчен эшлим дип әйткәч, Алла берсә, бу дөньяда да, киләсе дөньяда да, ахирәттә Алла берсә савабы булыр. Монда менә аеручы ният мәсьәләсендә, чөнки бит инде иң беренче контент чыгарганда, бәлки ниятне үзең дөрестлисең, аннары шунысы да бит инде сизелә, кай вакыт менә шул теге шайтан вәсвәсәсе күңелгә керә, я нәфес котырта башлый, һәм бәндә мәсәлән рия бераз килеп чыга башлый, теге үз эшеңне теге күрсәтү өчен генә, теге показуха дигәндә, я анда башка нидер теге начар фикерләр, һәм үзең дә сизмисең, үзең теге алышып китәсең бит инде. Мәсәлән, теге шул ук мәчеткә керү мәсьәләләрен без төшерәбез инде булараганда, намаз укыганнарны бик сирәк кертелә, һәм аның төшер алдына уйлыйсың, кешегә бу минем мактанып намаз укыганымны күрсәтеп булмас микән дигән әйбер кирип куя башка.
бер хәзрәт белән дә шулай сөйләшеп утырдык. Андый вакытта да инде син үзеңне эштән ди ниятләди, синең менә шушы куйган ди намаз укыган фото яисә видеоң тегеләргә дә бер үрнәк булсын дип дин теге. Аны икенче мәсьәлә бар бит әле, лайфхак. Мин аны теге шәкерт вакытта беләсезме, шайтан ул бик хикмәтле. Ул безне кытырта. Тогда чыгарсам, хәзер мактаудан, риядан була чыгармыйм әле. Ә синең ул гадәти әйбер. Син аны менә туктале кешеләр күрмәсен дип чыгармыйсың икән, син аны кешеләр өчен син аны чыгармыйсың. Син кешеләр өчен шушы гамәлне эшләдең икән, ул уже чыгармау да риядан китә. Шуңа күрә син максималь табигый булырга тиешсең. Естественно, һәр көнне барасың син, төшердең, все булды. Син аны кеше өчен дә теге эшләмисең. Син аны Аллаһ ризалыгы өчен эшлисең. Гадәти тормышны чыгарасың. Чөнки риядан кануннар буенча кеше өчен эшләү яки эшләмәү ул рия. Мәсәлән, шул кешеләрне саклау нияттәме, мәсәлән? Мәсәлән, гомер буе теге мәчеткә бүтәнләй йөрми торган кеше барып мәчеткә тыгып куйды да, мин намаз укыдым әле дип. Бу риядан булырга мөмкин инде мәсәлән. Әмма ләкин мәсәлән син барасың, һәр көнне намазга йөрисең. Менә, төшермим әле, риядан булмасын дип. Менә шушы гамәл инде риядан китәчәк. Чөнки гадәти әйбер кешегә чыгардың, менә сез дөрес әйттегез, дөрес ният һәм мәсәлән шушы ниятләрне дөрес үтәп ясаганда син мәсәлән үзең генә калмыйсың. Ул бит инде блогер теге эше вакыты аның күп, теге бездельник дип уйламасыннар. Аны менә контент уйлап чыгарырга файдалы булсын дип әле теге сыйфатлы булсын, кешеләргә теге ошасын, Аллаһ Таала каршында да дәрәҗәле булсын дип ул уйлый. Менә син Аллаһ Тааланың ризалыгын ниятләсәң, Аллаһ Таала синең күңелеңә үзе чыгарып тора. Мин һәр көнне теге балаларны садикка илткәндә, карыйм бала мәсәлән, тәртипләп свитерларын шкафчыкка салып бара. Карадым, туктале, менә без дә бит үзебезнең тормышыбызны тәртипкә салырга тиешбез. Менә шушы теге тәртипкә салдым микән дип, менә шунда теге үз фикеремне, шунда күргән фикеремне чыгарам, карадым, бөтенсе, дип, мәҗлестә хәзер анда ремонт ничек анда сезнең, теге мәчеткә бармаган, җирмәгән кешедә теге шунда карап, уйлап, фикерләп, иң соңында хәтта башка шәһәрләрдән килеп мәчеткә җири башладылар. Шаккатырлык дәрәҗә. Ә син аны эшлисең Аллаһ ризалыгы өчен, Аллаһ Таала күңелгә салды икән, ярый, әйдә чыгарыйм. Мин дә уйлаганым, кешегә кирәкми ул. Кеше киресенчә менә үзеңнең эштәге тормышны нинди түбәтәй кием микән куйдым да, мәсәлән, уйлап утырасың. Бер таныш әйтә, хәзер төшер шуны ди. Булсыннар, кайсы түбәтәй сайларга кирәк дип. Менә ремонт ясыйбыз, булай да булай баш каткан инде, кайсын сайларга. Чыгардым социаль шелтәренә. Анда комментарийлар, анда строительләр, архитекторлар китте, булай. Миңа эш куштылар, архитектор, дизайнер да кирәкми, беләсезме? Бөтенесен эшләп куйганнар. Менә шуңа күрә халык ул һәр хәлдә менә шушы актуаль мәсьәләләрне без теге уйлыйбыз, бәлки файдалы түгелдер. Бәлки булай дөрес түгелдер. Мәсәлән, видео бик файдалы мәгълүмат генә чыгарсаң, сез әйтмәшле, гади тормышны кеше күрергә тели. Чөнки ясалма тормышны ул булай да телевизордан күрә ала. Теге мотор, кай вакытта кеше үзенең менә шушы көндәлек сыры тормышыннан теге алышынып кирип, теге шул ук вакытта гади лайф блогерлар дип атыйбыз мәсәлән. Лайфстайл блогер. Марселдә мин дә үземне шундый кешегә саныйм инде. Көндәлек тормышны күрсәтеп, һәм шул вакытта көндәлек тормышта без инде хәзерге вакытта шушы ислам темасын инде чагылдырырга тырышабыз. Ничек тә булса, шушы әйберне медиа киңлеккә кертеп, ул аны шүпләп кенә утырганда гына да күңеленә кайда кирип калсын әле, улаймы? Ягъни дөньяда дин бар, дөньяда хикмәтле сүз бар, дөньяда мәчет бар икәнлеге булса да, теге кешегә, бәлки диндән ерак булган кешегә дә күңелне бер почмагына салып куйды да, миңа калса, шуңа күрә төшермәгәнгә караганда, төшереп, урнаштырып куюың әлбәттә нияттән чыгып, әлбәттә чагыштыру булырга тиештер дип уйлыйм. Мәсәлән, кеше карагач, исламлы тормышта рәхәтрәк, җиңелрәк теге. Без бит инде барыбер дөньяви күзлектән караганда, ахират белән чагыштырганда, һәм әгәр дә исламда кеше, исламда булмаган кеше белән чагыштырып карасаң, без инде күп кенә әйберне артка планга куярга яратабыз. Мәсәлән, шул акча мәсьәләсе, шул башка төрле әйбер. Авыру килсә дә без аңлыйбыз. Аллаһ Таала да булсын ул. Теге, димәк, безнең иншалла гөнаһларыбыз кими. Ә инде динне аңламаган кеше ул барыбер борчыла башлаячак, һәм башкасы. Әгәр дә без шушы дөньяви әйберләрне ислам күзлегеннән күрсәтә башласак, җиңел итеп, теге артык уйламаслык итеп кенә шуны күрсәтергә өйрәнсәк дип әйтик инде. Минемчә, кулланучыларның саны да һәм исламга карата мөнәсәбәтләре дә яхшырак дип уйлыйм. Бер заман пандемия алдыннан бер шундый вакыйга булган иде. Ия кайтып барам.
хәзер искә төште хатын балык кирәк дип, балыксыз кайтма дип әйтте. Хәзер трассадан кайтып барам, шимбә көне бөтен ниләр магазиннар, ниләр жабылды, ул как раз пандемия вакыты. Барам, ни эшләргә инде, аптыраган. Хәзер теге аптырап барганда нәрсә берсе мине төшерде. Әле ул вакытта бик теге һәр даим мәгълүматлар, сторислар чыгармыйдыр. Ха киттем эзләргә кая ниде. Бер каядыр складларда, ниләрдә балык сата торган фирманы таптым. Менә 15 минуттан җавыз мәйтәм, хәзер җабылмагыз, 5 минут киләм. Килдем, менә шуны төшердем. Кая балык алдым, ничек менә шушы складлар, подвалларга төшеп, нитеп, бер капчык менә бер коробка балык алдым. 4 ел узды. Хаман миңа шылтыратыл, хәзрәт теге балыкны каян алып була микән? Бөтенләй таныш булмаган кешеләр, зур әфәнделәрнең хатыннары, ирләре, хәзрәт хатын аптыратып бетерде, теге балык шундый теге әйбәт булды. Кызык, әле бит аны теге төшергән, менә гаиләне тәэмин итү садакадан дип, менә садакадан дип, әле хат теге шушы мәсьәлә, ул хәдисне, китапларын укымаган кеше гомумән. Бүгенге көндә иң кимендә 1-2 хәдис шунда шушы сториста язылган, язылып астында бераз теге гарәпчәсен, урысчасын, татарчасын язылган өлешен укыгач, ул шунда сиңеп калган 4 ел дәврендә, әле бер көнне бер адвокатын хәзрәт ди, специально җомга көнне сине күрергә килдем. Теге балыкны каян алыргасың ди, 4 ел миннән хатын аптырата. Менә ул шин күңелдән ясаганда, ясалма булмыйча, табигый булып, шин күңелдән Аллаһ ризалыгы өчен эшләгәндә, Аллаһ Тәгалә үзе сиңа теге, син кай вакыт уйлыйсың, менә шушы контент бик файдалы, бик әйбәт, бу теге топ булачак. Берсе дә карамый, берсе дә нитми аны. Әмма дә кимне төшерден син аны, каядыр тәкенеп егылдын, яки инде бер теге баттын, берсен тертеп чыгардым, үзем пышырандым, шуны белән шулай ярдәм итәргә. Кешеләр монда бик теге, ой, менә шулай, мин дә шулай эшләргә кирәк, менә яки ярдәм итәсем килә дип, инде шунда үз өлешләрен кертәләр, файдасын табалар кешеләр. Сез кымадыгызмы инде бу тапшыруны караучы кешеләр шул сорауны бирә. Кая икән инде балык? Шулай. Киңрәк планда караганда, миңа калса, менә бу социаль челтәрләрнең әһәмиятен безгә күрсәтүче тагын бер зур фал, зур дәлил, менә соң арада якын көнчыгыштагы хәлләрдәге вакыйгаларны без шушы социаль челтәрләр аша гына белә алдык. Масс күләм мәгълүмат чараларының кемнәр кулда икәнен беләбез һәм хакыйкатьне батылдан без аерырга өйрәндек бартик социаль челтәрләр аркасында һәм шуның аркасында чыннан да хакыйкать аерылды батылдан. Күпме кеше Европада, шушы илләрдә Көнбатышта ислам динен кабул итеп бартик шушы социаль челтәрләр ярдәмендә. Шуңа күрә бу әлбәттә безнең өчен тагын бер безнең фикерләр, безне раслаучы бер фал. Бу социаль челтәрләрне безгә кулланырга мөмкин булса, мөмкин кадәр менә Рамил Казашев әйткән алымнарны өйрәнеп, аның барыбер үзенең алымнары бар. Шушы алымнарны өйрәнеп, мәгълүматны хакыйкатьне өстенрәк итүгә тырышырга безнең төп миссиябез дип саныйм мин. Чөнки чыннан да менә шушы вакыйга, соңгы вакыйга ул социаль челтәрнең менә гаҗәп дәрәҗәдә кирәкле бер икәнлеген безгә аңлатты да бирде. Сен әйтмешли, журналистларны без бит инде беләбез, кемнәр кулында икән, шулай бит. Минемчә социаль челтәр менә шул без куллана торган популяр социаль челтәр. Ул менә шушы дөрес журналистлар тәрбияли ала торган мәйданчык дип уйлыйм мин аны. Анда бит инде сиңа бер кеше дә кушмый, син нәрсә телисең, шуны язасың. Иң мөһиме синең шул артыннан яратыран кешеләрен булсын. Мәсәлән, әлеге ситуацияда да без беләбез, бар шундый бәйсез кешеләр, алар үзләренең инде күпчелек миллионлаган аудиториясында дөреслекне күрсәтә. Һәм шул вакытта масса күләм чаралардан карасаң, алай түгел диләр. Монда карыйсаң, инде ул бөтенләй башкача. Шуңа күрә син дөрес әйтәсең, шушы алымнар белән, шушы тәртип белән әкренләп кенә без журналистларга эш калдырмаска тиеш дип әйтүем түгел, дөресрәк мәгълүматны без үз өстебезгә алырга тиеш дип уйлыйм мин. Без генә бу менә шушы гына кешеләр түгел, агымнан кемнәр теге фикер лидерлары дип әйтик, лидер мнение. Бер хадис Пәйгамбәрбез алейһиссалату вассалам хадисе искә төште. Күп кеше бүгенге көндә социаль челтәрләрдә, мессенджерларда утыралар, бөтенесе теге шунда сез әйтмешли иртүк торгач, иң беренче теге будильникны сүндерә һәм аннан нәрсә чыгарганнар микән монда дип теге карый башлый. Һәм Пәйгамбәрбез алейһиссалату вассалам әйтә, һәрбер кешенең үз телендә, үз гадәтендә, үз халәтендә вәгазьне җиткезегез. Пәйгамбәрбез алейһиссалату вассаламның
хадисендә анзилин насл маназилихим, аларның урыннарын бирегез, ягъни аларның дәрәҗәдә аңлата белегез. Аларның дәрәҗәгә төшеп, мәсәлән, балага бит инде теге квантовая физика, математика аңлатмыйсың. Менә шулай, менә ул тук, менә шул теге гадәти әйбер белән аңлатсаң, һәм ул кешегә бәлки шушы әйбер, шушы мәгълүмат, мисал китерәм, бер апан, бер ханым авыр хәлдә яткан. Аның хәтта теге куркыныч авырту, рак авыртуы булды. Һәм хәзрәтне чакыртып булмый. Кая барырга, аптыраган, башка шәһәрдә, анда мәчет дә юк. Бөтенләй Татарстанда да түгел. Иң соңында шунда социаль челтәренә кереп, без теге онлайн дугалар укыйдырыйк. Шунда чыгып, теге тынлыйлармы юкмы, куйдың да, барбар укыйсың бит инде син аны. Куйдың да, гадәттәгечә укыйсың. Анарасын Тур эфирдәме? Тур эфирдә куясың, укыйсың. Һәм иң соңында ул ханым анарга обезболивающий дигән әйбер, теге уколлар булышмый башлады. Теге бик каты нык авыртулар, сызланулар, менә шушы дуга белән генә йоклап китә башлады. Алла рәхмәте белән. Һәм Алла рәхмәте, теге 3 ай шулай яшәде, анарасын китеп барды. Бүгенге көндә туганнары, хәтта кызы намазга баскан. Бөтенләй мәчет юк аларда, вәгазьләр юк, хәзрәтләр юк. Менә шушы социаль челтәрләр аша карале, менә дуганың бәрәкәтен шунда аңлап, сизеп, һаман да язышабыз, нитәбез, теге элемтәдә без аның белән. Һәм ул һәрбер кешенең гаиләсенә, йортына керергә бер мөмкинчелек. Хәзрәтләргә, мәсәлән, барып вәгазь сөйлисен җомавазын. Шардың, куйдың, мәсәлән, тынлыйлармы, юкмы, ничегрәк. Хәтта капкараңгы булса да, син күренмәсәң дә, тавышың керә икән, ишетелә икән, кешеләр, бик күп кешеләр шушы дугаларга, шушы мәгълүматларга сусаган. Без аны теге белмибез. Үзебез һәр көнне ул мәсәлән теге шушы җирләрдә, шушы мөхиттә изеп жүрү сәбәбендә без теге бөтенсенә кызык түгелдер бу. Гадәти күренеш кебек безгә. Без теге ничек бөтен нәрсә безнең алдыбызда бар, Аллага шөкер дип. Әмма дә ләкин бик күп кешеләр шушы мәгълүматларга сусаган һәм Аллаһ Тәгалә бит Коръәндә әйтә, без сезгә газап җибәрбибез, хәтта аузу биллаһи минәш шәйтанир раҗим, хәтта нәбәса расула. Һәрбер кешегә пигамбер кеше рәвешендә түгел, расул буларак, хәтта шушы социаль челтәреннән Аллаһ Тәгаләгә әнди торган берәр сүз ишеттерәбез, мәсәлән, без. Һәм Аллаһ Тәгалә безнең аша без шушы мәгълүматны, хәерле мәгълүматны җиткезә, һәм кешенең күңеленә Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән шушы орлык утыртыла. Һәм иншалла шушы кешенең иң соңында Алла берсә күңеленә иман нуры кереп, иң соңында дингә дә басуы бар. Мында инде менә шул орлык салулар һәм гадәттә инде безнең мөхиттә ул гадәти күренгән әйберләргә килгәндә, мәсәлән, Рамил блогына бер реклама булсын, менә яктылык марафоны, син башлап җибәргән шундый матур гадәт бит инде. Инде әйткән, без намазга йөртәргә мәчетне төшереп, яктылык дигән хэштег белән куеп, үзем өчен генә куя башлаган идем, һәм теге өндәмичә, кешегә әйдәгез сез дә куегыз димичә, бер заман кеше кернәп, мәчет күргән сайын төшереп, шуны яктылык хэштеги белән куя башладылар. Бәлки әле кеше намазга да йөрми, әле исламда, әмма барыбер ул ничектер мәчетне күргәч, һәм Айрушаның сүзе матур, яктылык бит инде, нур сүзе, шуның белән нитә. Иншалла, бәлки шул кеше яки менә шул сторисны күргән кеше, ул бит аннары үзендә мәчеткә киләчәк. Мәчеткә күптән бармадым дип, бу җомганы барып килим дип. Иң кызыгы менә хәзер әле күптән түгел генә искә төште. Бер блогер үзенең ниндидер марафон мөнәсәбәте ясаган һәм эш кушкан. Менә шунда катнашкан кешеләргә җиңел өчен ниндидер приз ясаган. Менә сез ялгыз әбиләргә, бабайларга булышырга ярдәм итәргә тиешсез. Шуны төшереп җибәрергә тиешсез. Миңа бер заман гомердә булмаганы, ел дәврендә шылтыратулар юк. Һәр көнне шылтырата башлар. Хәзрәт, сезнең ялгыз әбиләр, бабайлар юкмы? Ялгыз хәзер мәйтәм баштан бар инде теге 2нче, 3нче, 4нче мәйтәм бу розыгрыш мәле нәрсәмесендә. Хәзер списклар төзедем, ниттем җибәреп ятам, әбиләрдә шылтыратып чыктым, кемгә ярдәм кирәк, әбиндер, миңа кирәк анда җыштырга. Аны кемнеңдер аяклары җирми, кемнеңдер теге Паркинсон авырту, кемнеңдер күзе күрми. Хәзер җириләрдә нәрсә булган микән? Оказывается,
сәбәбен тапкан. Менә Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте белән шушы күп мәбиләргә, бабайларга шушы марафон белән кешеләр ярдәм иттеләр. Бүгенге көндә хәтле хәзер әбиннәр үзләре шултатыр. Хәзрәт, яңа марафоннар юк монда. Минем монда да теге пешерүче, теге ярдәм итүче кеше булмас микән? Атнага бер мәртәбә шунда килеп җыештыручы булмас микән? Ул гарип кешеләр, ялгыз кешеләр, алар инвалидлар һәм инде намазда булучылар. Әмма дә ләкин шунда күршедә була торып да кайберләр менә күрше подъездда яшәп, аларның шушы мохтаҗ кешеләрнең бар икәнлеген дә белмиләр иде. Шушы марафоннар аша, социаль шелтәрләр аша өйрәнеп, бүгенге көндә даими рәвештә Аллаһка шөкер атна саен кереп, хәлен белешеп, җыештырып, суын китереп, ашарга ризыгын пешереп, шулай итеп Аллаһ Тәгалә алдында да дәрәҗәле булып, адым-адым Аллаһ Тәгалә якынаю юлында хезмәт итәләр, Аллаһка шөкер. Социаль шелтәр шулай, мәсәлән, безнең өчен дә һәм безнең язылучылар өчен дә ул савап эшләр өчен менә дигән мәйданчык инде ул. Һәм иң югары казанышы миңа калса, хәдистән киләгәр синең сәбәпле бер кеше дингә килсә, бу сиңа кызыл Ферраридан да яхшырак дигән бит. Феррари димәгән, кызыл диядән әйбәтләр. Ләкин икътисадчылар санап күрсәтте, бәясе буенча кадәр кызыл Феррари яисә Lamborghiniга тиң дип әйтәләр. Шуңа күрә Алла кушып, Аллаһ Тәгалә ярдәме белән бәлки безнең дә шушындый, безнең миңа кадәр бер шушындый бер максатыбыз булырга тиеш, кемдер бер генә кеше булса да бит инде, әйме синең сторисларны күреп кара әле, мин дә шулай эшлим әле дисә, шуңа бу миңа калса теге кемдер бит инде сүгә, мәсәлән, социаль шелтәрләр, мин дә кай вакыт килешәм алар белән, әйе вакытны ала. Безнең бит инде менә шушы һәрберебезнең дә яткан телефоннарында махсус функция бар. Ул дүшәмбе көнне атна саен җибәрә безгә статистика. Яна сез шуның хәтле сез утырдыгыз дип, әйе. Кай вакытта карап куясың син. Неужели мин шуның хәтле вакытымны әлеге әйбергә сарыф итәм икән дип. Аннан соң анализ ясыйсың. Ярар, мин бит моның күбесендер шушы безнең социаль шелтәрдәге яхшылыкка юнәлттем бугай дип. Һәм шул вакытта әлеге социаль шелтәрдә теге уйлыйсың белән начар дип, ләкин икенче яктан синеп та куясың. Без бит ниндидер мохтаҗ кешеләрнең бар икәнен күрсәтәбез. Без дип менә блогерлар дип әйтик инде. Кемдер мәсәлән менә шәхси бер моменттан чыгып әйтәсем килә. Бер юлы кышкы теге яңа ел алларыннан уйнап кына бер пост куйганны хәтерлим мин. Әйдәгез кыш бабай килсә дип теге вакытта әле теге дини яктан барган яклар түгел. Нинди бүләк кирәк сезгә дип. Һәм комментарийда яза башладылар инде. Уен көлке белән язалар анда. Миңа шул кирәк, миңа бу кирәк. И бер апайың язып куйды. Минем оныгымның компьютері юк. Дәрес хәзерләргә, яшьтәшләреннән ничектер арттарак калган дип шунда. Мин шуны күреп алдым да, күңелем ничектер җибеп китте. Элемтә кадым бу апа белән нәрсәсе ачыкланды. Бу апаның оныгы, әти-әниләре, әнисе инде вафат, әтисе чыгып киткән гаиләдән, буны әбисе тәрбияли. Һәм менә бүгенге көнгә кадәр без бу егеткә булышып киләбез инде. Шуны әйтәсем килә. Менә шушы социаль шелтәр аша Аллаһ Тәгалә безгә бирде бер ятимне. Һәм без генә түгел, күп кенә язылучылар хәзер инде сез әйтмешлек көн саен язырга мөмкиннәр. Ничек анда Илназарның хәлләре дип инде беләсем, Илназар исеме. Кирәк маңа бер нәрсә дип, теге шул туган көне саен Рамазан аенда без барып инде кирәк әйберләрне эшләп, менә бу ел хәтта без рекорд куйдык. Анда бер 100 ничә мең акча җыелды, ансын бир тапшырылды, тагын ничәдер мең акча җыелып, ниндидер егетләр, гомумән теге таныш булмаган егетләр барып ремонтлар ясап, теге унитазлар ниләр куеп, өйләренә сулар кертеп, шайтып эшләп чыктылар инде. Шуны әйтәсем килә, бу бит әле бер генә очрак. Аллаһ Тәгалә күп кешенең шулай ниләрен ача. Шул янгында зыян күрүчеләргә күбрәк акча җыела. Мәчет төзелешләре менә Марселдә беләләр, сез дә беләсез. Шулай бит. Шул яктан карарга кирәктер дип уйлыйм мәсәлән. Теге сүккәнчә икенче плюс ягын карарга. Социаль шелтәрләр булыша күбрәк савап эшләргә. Димәк, менә шундый бер шиге бар. Әлбәттә, менә сез искә төшерттегез. Кай вакыт тукта әле, файдалы бер эшлим әле, бер постны ясыйм әле дип язып куйдың, чыгардың. Башкалар нәрсә язгандар микән дип керәсең. Һәм анда сәгатьләр буе анда утырасың син. Мәсәлән, үзеңә шик кую. Әгәр дә хәтта файдалы берәр гимнастика булсын, спорт булсын, ул сине Аллаһ Тәгаләгә, Аллаһ Тәгаләдән ярайтса,
Аллаһ Тәгалә гыйбадәт кылырга вакытын калдырмаса, мәсәлән, шахмат кай вакыттагы сәгатьләр буе түгел, мәсәлән, көннәр буе, һәм әгәр дә син анда намаздан бүленсәң, намазга басырга вакытың калмаса, казага калса, шушы сәбәбендә ул вакытта хәерле булса да, ул хәерсез төркеменә керергә мөмкин. Шуңа күрә үзеңне шикләргә тиешсең. Әлбәттә, менә үзенең Аллаһ Тәгалә белән, гаиләң белән, тормышыңа ул әгәр дә зыян китермәсә, һәм инде син аны шушы яхшы яктан куллансаң, файдалансаң, ул вакытта бик күркәм, бик нурлы һәм инде саваплы гамәл. Әгәр дә инде киресенчә, менә әле кичә генә бер таныш әйтә. Сәгать бүген иртүк ятыйм әле, иртәрәк 9-да дип. Туктале карыйм, нәрсәдер язганнар. Китте, сәгать 12-дә генә ятты. Бер 10 минут утырган кебек. Әмма дә ләкин шунда утырып, бөтен хәбәрләргә, бөтен хатларга ул җавап кайтарып, анда кирәкмәгәнне дә карап, иң сагында кешенең күңеле тула башлый кирәкмәгән мәгълүмат белән. Безнең бит акылыбыз ул, мәсәлән, холодильник, суыткыч дип күз алсак, анда файдалы әйбер кертсәк, һәм инде файдасыз әйберләр, бозылган әйберләрне тыксак, иң сагында хәтта башка файдалы әйберләр булса да, анда куерга урын булмаса, алар керә алмый. Без анда хәтта файдалысы да бозылырга мөмкин. Мәсәлән, шул ук дуаларның ятлап булмауның сәбәбе, мәсәлән, файдалы мәгълүматларны өйрәнә алмау сәбәбе дә кайвакыт менә кирәкмәгән мәгълүматлар белән үзебезнең акылыбызны, күңелебезне туплап, иң сагында Аллаһ Тәгаләдән ярага мөмкин. Без шуңа күрә аның шикләре дә бар. Әлбәттә, шушы шикләре буенча без аны куллансак, Аллаһ Тәгаләдән дә саваплы булабыз, бу дөньяда да, иншалла, Алла берсә, инде дөнья дәрәҗәләренә дә ирешеп була. Әгәр дә куллана алмасак, дөрес итеп, бу дөньядагы булган дәрәҗәләр дә югалырга мөмкин бер үк мизгелдә. Һәм Аллаһ Тәгаләдән дә иң сагында ул гынахтан да билгеләнеп куярга мөмкин. Мәсәлән, шул кулландыруда дөрес итеп куллану, Марсель, билгеле булганча, сез дә бит инде, мәсәлән, үзенең блогларыгыз ярдәмендә татар азаны, татар мәкаме азаны, һәм гомумән менә сезнең иҗади берләшмәдә дип, иҗади берләшмәгез белән бит инде менә шундый конкурста бит инде менә регион күләмендә, менә ялгышмасам, хәзер бер районда үткәрәсез, диме? Әтнә районда гомумән шул татар мәкаме белән азан әйтү күренеше дип әйтәсем килә. Һәм минемчә гомумән аеруча бу блог ярдәмендә дә күп кеше белде, чөнки гомумән татар мәкамен булу турында. Гомумән азан ул менә шул бер стильдә генә, бер шул билгеле булган сүзләрне генә әйтү генә түгел, ә безнең менә халкыбызның ул аеруча бер мирасы икәнен. Чыннан дөрес әйтәсез, бар тик менә шушы социаль челтәрләр платформасында башланган һәм үсеш алган проект инде ул. Әлбәттә, безнең проектларны телевидение килеп төшерә, ләкин аның киң таралышы барыбер шушы социаль челтәрләр аркылы барлыкка килә. Гади мисал, мин кайттым Әтнәгә кайтып барам, гаиләм белән, әнием белән үтеп барабыз Бәрәскә дигән авылны. Мен әйтәм, каядыр монда тарихи мәчет бар дип, теге әллә нәрсә уйламыйча, картадан карамыйча гына борылып кирип киттем, шуннан таптык без ул мәчетне. Иң борынгы таш мәчетләрнең иң беренче таш мәчет ул. Хәтта Мәрҗәнигә караганда да 1 ел алдан төзелгән. Безнең республикада, безнең төбәктә беренче таш мәчет, Екатерина II рөхсәт биргәннән соң, тиз арада Мәрҗәнин төзегән караганда Бәрәскә мәчет төзелгән. Анда шундый ул якның бит менә шу Казан артыннан бик мәгърифәтле дини булу турында сөйли. Мин монда кирдем, хәзрәттән сорап азан әйттем. Социаль челтәрләргә төшердем. Шуннан соң китте, менә бу цепная реакция дип әйтәбез, әйме, бу моңа барып ирешкән, җитәкчеләргә барып ирешкән, тегендә күргән, монда күргән. Шуннан соң шап итеп син күрдә, мин күр. Инде җитәкчеләр миңа шылтыратып, без инде сөйләшә башладык. Без аларга тәкъдим иттек. Әйдәгез әле шу мәчетне җанландырып җибәрәбез. Тагын да менә балаларны җыеп, әйдәгез сезнең төбәктә татар узаны бәйгесе үткәрәбез дип, менә шу көннәрдә инде без аның нәтиҗәсенә дә килеп җиттек. Бер уйламаганнан социаль челтәрләргә куйган бер-ике сторistан башланган эш. Шуңа күрә монда бит әле күмәклек дигән әйбер бар, әйме. Ул күрә, башкалар күрә, күмәк эштә безнең диндә билгеле булганча бәрәкәт бар. Монда фикерләшеп, җәмәгать белән, хәзер мәхәллә, бәлки әле аның теге яңа терминын да кертеп җибәргә булатыр. Электрон мәхәллә. Хәзер блогерның да электрон мәхәлләсе бар, әйме. Ул мәчетнең электрон мәхәлләсе хәзер бар. Мәчет чатына керә, шул мәхәлләдә. Анда күп кенә фикерләр хәл ителә бит инде, чыннан да. Анда фатвалар да шунда бирелә инде. Шунда аралашулар. Хәзрәтлегенә бисең инде. Бу яктан әлбәттә тәртип кертергә кирәк. Теге хәзер
һәрбер блогер әлбәттә шейх булып бетә алмый. Шуңа күрә һәрбер бәлки блогерның да үзенең бер сылтама ясый торган бер хәзрәте яисә галиме булса, яхшырак булыр әлбәттә. Сүздә менә ул дөрес фикер. Безнең кебек, шушы ислам тематикасына азмы күпме мәгълүмат бирә торган блогерларның бер стазы булырга тиеш инде. Монда абруйлы стазы чөнки менә шул социаль челтәрләрнең үсү бары белән, үсеше белән нәкъ менә шул аларны тик ничектер начар да дип атыйсы да түгел, атыйсы да килми. Әмма гомумән шын барлыкта объектив караганда белеме һәм тәҗрибәсе һәм дәрәҗәсе җитмәгән кешеләр үзләрен белемле итеп күрсәтеп, инде үзләре лаеклы булмаган сүзләр һәм карарлар кыла башлыйлар. Шул ук менә искә төшердек бит инде фәтвәләр, кызганычка каршы шуның аркасында кешеләр дин юлында, ул башка өлкәләрдә дә шулай. Һәр бит менә белгечләр, экспертность, монда психологиядә эксперт, тормыш эксперты, анда ризык, анда ашауда эксперт, спорт белән шөгыльләнүдә эксперт. Бу дингә дә ул менә килеп терәлде. Әле артык мәдрәсәдә бетермәгән. Әллә нинди исемнәрен үзләренә интернетта таккан кеше инде үзен инде Алла сакласын, инде безнең мәшһүр 4 имамларыбыз хәтта дәрәҗәсенә куеп, инде шундый карарлар чыгара башлый. Менә ул дөрес әйтәсең, шул ук социаль челтәрдә дә бит дөрес. Кайвакыт үзеннән үзе безнең шушы электроник әйберләребез бирә башлый дини видеолар. Ләкин бит әле аның бөтенесе дөрес дигән сүз түгел. Мен анда бит әле без фильтровать итә белергә тиеш, ошо әйтмешлек. Коръәндә Аллаһ Тәгалә бик матур иттереп шушы мәсьәләгә җавап кайтара. Аузу биллаһи минеш шәйтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Ман ла валийху валийху шәйтан. Кемнең дә кем менә аның белән янәшә булып торган, аны теге дөрес юлдан барырга ярдәм итеп торган укытучы, остазы, берәр галиме, анда хәзрәте, имамы булмаса, вакыт бар икән, син мәсәлән белмисең, шикләнәсең, шылтыраттың шулай микән дип шылтырат, сора, һәм әгәр дә ул кешенең менә киңәшләшә торган кешең янәшә булып сиңа кирәкле вәгазьләр, насихатлар биреп торса, ул сиңа иң соңында үсергә, рухи үсергә дә, дөнья ягындан үсергә дә мөмкинчелек бирә. Әгәр дә юк икән, святое место пустым не бывает дип әйтәләр бит, теге буш урын, теге калмый ул буш. Шайтан, монда буш икән. Мин өйрәтәм. Менә шулай, син акыл, давай YouTube-ка кер, давай. Әйдә, менә әйдә, менә шулай ярыймы? Харам икән, мәгънәсе харам икән. Теге уңга соңга бөтенесен гаепли башлыйлар, һәм кешеләрнең бит шундый уенчык бар. Бөтенесен гаепли башлыйлар, бөтенесендә нашарлык эзли башлыйлар. Иң беренче. Һәм аннарсын бөтенесен пычратып бетергәч, аннарсын әйбәт, әле ярый мин бар. Теге мин җәннәткә кермәсәм кем керә инде дип уйлый башлый мәсәлән кеше. Ул да бик зур хата. Һәм вакытында синең теге менә шушы халәткә китә башладың икән, колакта менә рас иттереп бераз теге колакта менә биреп, сине туры юлга бастыра торган янында укытучың, остазың, имамың, хәзрәтең, галим кеше булырга тиеш. Менә сез әйтеп киттегез бит, бу теманы да күтәрмичә мөмкин түгел. Комментарийлар мәсьәләсе. Шулай бит кайвакытта кеше аңа бик җиңел карый. Кешене мәшәр сүз белән атап китү, яисә башка булмаган әйберне сөйләп китү. Язучылар дип әйтегән. Кайвакытта шундый начар белән күрергә туры килә. Теге куялар берәр мәгълүмат кирәкле. Мәсәлән, шул без кешеләргә булышу турында әйтәсем килә инде. Хәйрия акциясында катнашканда алырга туры килә шундый начар отзывлар дип әйтегәндә, теге ничә буларга булышасыз? Бар бит, тагы да начаррак хәлдә кешеләр дип, яисә алдакчылар, теге сез җибәргән акчаны күрсәтмисез һәм башкалар. Бу әле бер төрле класс. Бар әле шундый класс кешеләр, теге көнләшә торган кешеләр, үзләреннән булдырмыйча һәм синдә шушы яхшылыкны күреп, көнчелекләре килеп чыга да, һәм начар сүз әйтә башлыйлар. Менә шушы мәсьәләне бергәләп күтәреп алырга тәкъдим итәм, чөнки бу хәзерге заманның аерым бер шире дип әйтегәндә. Уйламыйча язып ату.
бу шулык тел кебек бит инде, кай вакыт кеше әйтә, һәм аннары уйлый. Монда да шул. Җаваплылыгында инде. Миңа калса ул да кирәк әйбердер, чөнки бер изге эшкә тотынсаң, аның бит инде күренеше бар, шушындый кануны бар. Аллаһ Тәгалә бер сынау җибәрәме? Синең ниятеңне дөрестләр өчен, синең юлыңны дөрестләр өчен һәм шушы хейтерлар ул тагын бер кат сиңа үзеңне анализ ясарга бик әйбәт әйбер дип саныйм. Булсыннар алар, әгәр дә алар булмаса бик күңелсез булыр иде интернет киңлегендә миңа калса. Ләкин ой, молодец, мактап язсалар, аның җәзасын түгел, әҗерен кыямәт көнендә рәхәтләнеп, аннан сорый алачаксың, әйме, син менә шулай дип әйткән идең. Рәхим ит хәзер. Юк, ул күзлектән караганда, ну икенче күзлектән аларны да бит туры юлга бастырасы килә диген шул. Пәйгамбәребезгә дә әйтелгән сүзләр безгә дә монда туры килә торгандыр инде. Монда кемгәдер пәрдә куелгандыр бәлки, әйме. Алар өчен борчылмаска кирәктер дип саныйм инде. Аллаһ Тәгалә үз вакытында хидayat тәвфикларын бирер. Алар безне карый икән, алар безне күрә икән, языр алдыннан тагын бер тапкыр уйлагыз, сезнең бу язган сүзегез. Иң кызыгы шушы хейтерлар иң игътибарлы җинтекләп сине тынлап һәр сторисындагы теге тәнкыйть анда теге дизлайк дип атала, лайк дип атала, шушы әйберләр карыйдан. Бер заман хәзер миңа берсе яза. Бер 3-4 көн сәфәрдә булган идем. Хәзрәт, нәрсә булды, авыртып киттем әллә дип яза миңа. Әйтәм, бәтәш син карыйсың әллә, субханалла, син нәрсә? Теге һәрбер әйберне карыйм ди. У менә һәрбер комментарий, монда дөрес түгел, монда нишләп менә шулай әйттең? Менә монда алай дәлилем кая дип, хадис, аят. Баштан җавап бирәдер иман арасын. Мин андагы смайлик җибәрәм. Ул аны кытыра башлый. Сәбәдә смайлик. Әйтәм, теге елмаю сөннәт. Теге кыза башлый. Һәм иң кызыгы, беләсезме, андый кешеләр кирәк. Кирәк, әмма ләкин андый кеше буларак кеше аңларга тиеш. Һәрбер әйберне тәнкыйть иткән вакытта син, мәсәлән, шайтан да бит ул бөтен җирдә тәнкыйтьне, бөтен җирдә начарлыкны күреп, үзең теге аклау ягында булган. Монда ул мәсьәлә ул кешегә үзенә игътибар итәргә дә бик нык кирәк икәнлеген онытмаска кирәк. Ул бик зур җаваплылык Аллаһ Тәгалә алдында, һәм без һәрбер кешене туры юлга бастыра алмыйбыз. Аллаһ Тәгалә ачыктан ачык Коръәндә әйтә: "Аузу биллаһи минәш шәйтанир раҗим. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Иннека ла тахди ман ахбабта." Син яраткан бәндәңне, сиңа якын булган бәндәне яки берәр теләгән кешене туры юлга бастыра алмыйсың. Син шушы орлыкны бирә аласың. Утырта аласың. Утырттан. Әмма ләкин шушы утырткан җир ул җирнең сыйфатыннан, ул әшеме җир яки кырымы, ул әзерме. Әгәр дә күңеле әзер булса, иншалла, ул иман нурлары, иман ырлыгы, иман шәшәге атачак һәм инде җимешләрен бирәчәк. Әгәр дә ул ырлык, син утырткан ырлык бик сыйфатлы ырлык утыртсаң да, ул җирнең сыйфатсыз булуы сәбәбендә ташлы яки кымлы яки инде кырыган хәлдә булса, ул вакытта ул шәшәк бер кашан да атмаячак, бер кашан да җимешләрен бирмәячәк. Монда инде Аллаһ Тәгалә әйтә, шуңа күрә синнән бирү, сәбәп кылу, нәтиҗәсе Аллаһ Тәгаләдән иншалла. Безнең тапшыруның да инде вакытта кемгә үз ахырына якынлаша һәм ничектер билгеле бер аерым күп кенә инде минемчә бүген бик яхшы фикерләр яңгырады. Иншалла инде алар безнең тамашачыларыбыз өчен дә файдалы булачак дигән өметтә калыйк иншалла. Һәм гомумән социаль челтәрләр дигәндә аны бары тик шул тискәре яктан гына карау түгел, гомумән һәрбер мөселман аның үзенең Аллаһ ризалыгы өчен кылырлык гамәлләр мәйданчыгы дип карарга кирәк. Һәм шул күзлектән генә караса, һәм гомумән монда сүз дә юк, менә шул кимдә менә минемчә шул иләк кенә булса, гомумән менә бөтен менә гынахлар кылу, аңа күңел белән бәйләнеп яшәү, аның белән генә яшәү, иншалла инде шул кешедән китәчәк. Һәм гомумән һәрбер тамашачыга мөрәҗәгать итеп әйтәсе килә, гомумән бу дөнья сынау һәм айрыша инде бу дөнья сынаулар белән тулы һәм айрыша шул социаль челтәрләр үзе дә бер сынау һәм Аллаһ Тәгалә шул сынауларны безгә узырга көч хәл мөмкинлек һәм сабырлык бирсен, безнең тәкъвалыкларны артырсын һәм киләчәктә дә инде һәрбер безгә шулай ук бу матур өстәлдә башка темаларны турында аралашырга, күрешергә Аллаһ Тәгалә насыйп әйләсен. Амин. Чираттагы безнең чыгарылышыбыз тәмам.
Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Марсель тапшыру алдынан бір стакан су ішіп, бұны вакил тимегенде. Мен норманы тұтырдым енді. Ол да мен бак алдын Кім ең көп ішкен сол төлейді. Жаңа бек рахмат. Ең біріншісі сондай болса. Ең біріншісі мына сондай болды деймін. Хам қазір шуны айтам, соңғысы болмасын дейді ғой. Атаңда менің белгілі бір өзгерістер бар. Бұл алымны біз бик ештерге тура келе. Бұл айтып бұл шапқаннары